Мин шәхсән үзем өчен әйтә алам, әлбәттә без инде менә оркестр белән күптәннән эшләп киләбез. Менә Данияр Соколов безнең җитәкче итә башлагач, ул безне күп кенә концертларга, оркестрның концертларында катнаштыра башлады. Шулай ук без оркестр белән бик күп спектакль концертларда тәкъдим иттек тамашачыларга. Шунда инде күрәсең бераз теге остары беткәнбез, осталык хәзер сизелә. Хәзер каушау юк. Чөнки беренче мәртәбә оркестр белән җырлау минем өчен шәхсән минем өчен бик катлаулы иде, куркыта иде. Хәзер мин җиңелрәк кичерәм әлеге процессны. Шуңа күрә мин оркестр белән җырлаудан, гомумән музыкаль спектакльдә катнашуымнан ләззәт табып, тәм табам. Музыка бик зур роль уйный. Әле менә мондый масштабта музыка яңгыраган, тулы күләмле оперета безнең драма сәхнәсендә, драма театр сәхнәсендә миңа калса әле куелганы булмаган. Шул аны опера театры куйган, әмма ләкин менә музыкаль яктан бөтен бизәлеше булган һәрбер номеры яңгыраган, әлеге постановка, әлеге сәхнәләштерү бездә генә. Башмагым музыкаль комедиясы, инде үзегездә беләсездер, ул бит инде 42-нче елда беренче тапкыр дөнья күрә, премьерасы була 42-нче елда. Ул бит бөтен кешеләргә бик авыр вакытта иҗат ителә. Бөтен халыкның рухын күтәрә, хәтта Муса Җәлил дә Җәүдәт Фәйзи белән очрашуда аңа шундый сүзләр әйтә. Бу безнең җиңүгә беренче адым дип әйтә. Чыннан да бу музыкаль комедияда музыка бик позитив, монда биюләр дә безнең бик матур, җырлар да матур. Менә үзегез җәмәгать күреп торасыз. Хәзерге вакытта минем артта гөрләп, шау-гөр килеп, башмагым спектакленең репетициясе бара. Шундый күңелле бара репетициялар. Бу бит инде үзегез беләсез, музыкаль, әнә, ишетәсезме тавышлар, музыкаль спектакль. Җырлы спектакль, биюле спектакль. Менә инде ахырын финалны куя Фәрит абый. Менә без Ришат белән икәү Галимҗан образын тудырабыз. Рәйхан белән Айгөл, Сәрвәр образын тудыралар. Менә ничек күңелле күрәсезме? Урмандагы шикелле, төн нәрсә яңгырый. Менә бу музыкада кайдыр алып китә шикелле. Һавада кыш сыман үзеңне хис итәсең. Әйе, билгеле, җырлы спектакльләр алар шундый. Чыннан да үзеңне башка төрле хис итәсең сәхнәдә. Очып кына йөрисең.